Selam dostlar, şaharыбыз boyunca саяхатыбызны devam etamiz. Qozonimizga bizga baribizga da tanış bo'lgan shaxslarga haykallar bek ko'p. Lekin shulay yo'q, biz bilmagan haykallar da bor ekan dostlar. Shularning birisi Yamashev uramındagi yurtlarning eshigi oldida o'rnashgan. Әлеге композиция 4 сыннан тора. Сыннарның бірisi домбырада ойнатырған татар егеті. Сіздің домбыраның тауышын ишеткәнегез бармы, дуслар? Икенче егет рус халкының милли киеменнән һәм ул гөсләдә уйный. Bu егет саксофонда уйный, заманча ки минемчә. Дуслар, беләсегез килсә, саксофон минем яраткан уен коралым. Дүртенчесен безгә тугандаш булган башкорт халкының милли киемендә сурәтләнгән һәм ул курайда уйный. Дуслар, бу тапшыруга әзерләнгәндә төрле чыганаклардан эзләп карасам да, бу композициянең авторын таба алмадым. Бәлки сез беләсездер. Ләкин авторның нәрсә әйтергә теләве барыбызга да аңлашыладыр инде. Ул бар милләтләрдә тату яшәсен дип әйтә. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз, дуслар.